Аллаһның сәламе һәм рәхмәтләре булсын барчагызга. Әгәр бар дөньяның милләтләрен карасак, һәр милләтнең ике билгеләп үткән датасы бар. Ул да булса беренчесе шатлыклы бәйрәм көне һәм икенчесе кайгылы, истәлекле көн була. Татар милләтендә бәйрәм буларак Сабантуй билгеләп үтелсә, икенчесе кайгылы көн ул Хәтер көне. 1552 елның октябрендә Казан ханлыгы яулап алу ул татар халкы өчен генә түгел, барлык урыс булмаган халыклар өчен дә кайгылы көн. Чөнки беренчедән Казан ханлыгында татарлар гына яшәмәгән, икенчедән Казан ханлыгын яулап алу гына түгел, моннан соң инде ул беренче этаптан соң китә башка бөтен дәүләтләрендә яулап алу башына. Һәм шуннан соң 460 ел үтте, менә һәм 460 ел эчендә инде урыс яулап алган бер милләт тә әле һаман да яхшы тормыш күрмәгән. Һаман да әле менә ассимиляция процессы бара. Әгәр дә карасак, бөтен хәзерге яшәешебезгә инде бу процессның нәтиҗәләре дә бар. Әгәр дә дин буенча карасак, инде күреп торабыз, бөтен җирдә чиркәүләр салынган. Күпме халыкны чукындырып, хәтта керәшен этник төркем булдырып, аны аерым милләт иттереп, татардан аерырга маташалар. Әгәр дә икътисад буенча карасак, инде менә хәзер Татарстан Республикасы китереп чыгарган бөтен акчаны Мәскәүгә илтеп бирә. Мәскәүдән кире бары 5% гына, иң яхшы вакытта 5% гына кире әйләнеп кайта. Әгәр дә сәясәт буенча карасак, менә узган гасырның 90-нчы еллар башында халык үзенең бәйсезлеге турында декларациясын кабул итте. Һәм ул декларацияны кабул иткәч, референдум вакытында аны яклады, әмма хакимият башында торган түрәләр халыкка төкерде һәм бу суверенлыкны, бу бәйсезлекне сатып җибәрде Мәскәүгә. Һәм хәзер дә әле без шуның җимешләрен татыйбыз, хәтта без үзебезнең президентыбызны да сайлый алмыйбыз. Тел буенча карасак, инде хәзер менә урамда теләсә кайда бөтен җирдә дә татар кешесе, башка татар кешесе белән үз ана телендә түгел, үзенә ят булган чит рус телендә сөйләшә, хәтта шулай да. Инде татарча укыту бөтенләй бер мәктәптә дә юк, калмады хәзер. Инде үзебезнең тарихыбыз да юк. Горурланырлык тарихыбызны оныттык. Инде бу безнең хәтеребезгә төкерү түгелме? Казанны яулап алган көннәрдә Казан урамнары тулы мәет булган вакытларны, шул урамнар буйлап аккан кан елгаларын күз алдына да китерергә авыр. Киткәннәрне белмәгәннең киләчәге юк. Татарлар, безнең бабаларыбызның үз дәүләте өчен көрәше, бу дөньядан шаһид булып киткән вакытларын хәтеребездән чыгармыйк. Хәтер көнендә барыбыз да катнашыйк. Без бит әле бөтенләй телсез, хәтерсез милләт түгел. Хәтереңне җуйма, татар. Безнең сүзебезне әйтергә әле көн бар. Ул да булса Хәтер көне. Хәтер көне 13 октябрь көнне сәгать 11-дә Казанда Ирек мәйданында билгеләп үтелә. Барыгыз да килегез.